әзірлене. Аделия келгенге шуның хәтле әзірленесің бі? Мен де Аделия инде. Мені yüздеген тамашашы қарай. Мен матур булырга тиеш. Оң қолыңдағы балдағың барлығын ұнатмай, әмі? Қадірлі достар, исәмсіз Гонг ТВ каналында Йылдызлы алашық тапшыруы. Һәм біз аның алып барушылары Артем Пискунов Һәм Резида Салахова. Қадірлі достар, бүгін біздің студиябызда қонақта Аделия. Исәмсіз, Аделия? Исәмсіз. Нешек келіп жеттігіз, нешек хәлләрігіз? Бик әйбәт. Менә әйдәгез ижатыгыз турында сөйләшик. Күптәннән ижат итәсезме? Кайчаннан башланды менә җырга мәхәббәт? В школе я ходила в вокальный ансамбль «Радуга». Руководителем была Кустова Елена Леонтьевна, за что я ей очень благодарна. Почему благодарна? Потому что я была таким ребенком непослушным. То есть, и когда я выросла, я благодарна ей. Музыка тәрбияләде, жыр тәрбияләде дип әйтергә дә була инде. Шулай бит? Шулай. Менә җырлыйсың димәк, менә клип төшергәнсең. Шушы клипны төшерү хыялы, уе кайчан барлыкка килде? Вот как-то пришло, когда я записывала песню, сначала я слушала музыка, у меня все, я летала в музыке, потом я читала слова. И в этих словах рәхмәт укыйм шуңа язмышка. Шуннан да сүзләре бик матур җырыңның, әйдә инде хәзер шушы җырга төшерелгән клипны да карап үтик. Бүген шундый матур көн, ә миңа укуга барасы бар. Бәхетлеләр туа диеп язда, сыер ышыклары кунап сайрый талда. Мин гашыйкка шулай тыйыламын, күзен кысып көлә күктә айда. Рәхмәтлемен һәр туасы таңга, әти-әни якыннарым янда. Бәхет өчен тагы ни кирәк соң, шатланам мин рәхәт булган җанга. Рәхмәтлемен һәр туасы таңга, әти-әни якыннарым янда. Бәхет өчен тагы ни кирәк соң, шатланам мин рәхәт булгач җанга. Ни булды миннән сорамагыз, әйтә алмыйм янам ялкыннарда. Ике битем пешеп асулана, сизмим тонганымны салкын
Интернетта клибың чыгуга бит инде шактый көннәр үтте. Шактый гына күп просмотрлар җыйды. Шуннан да клибың белән кызыксыналар, иҗатың белән кызыксыналар. Дусларың, туганнарың, гомумән интернетта язалардыр, таныш булмаган кешеләрдә ничек кабул иттеләр синең клибыңны, гомумән иҗатыңны? Когда выставили клип, это было вот сразу мне начали писать письма. Ух ты, супер, супер, пупер. Для меня не то, что вот классно там, вот ты все моя поклонница, поклонники. Мне самое главное передать эмоции. И передать смысл слов. Шуннан да бу синең килеп чыкты. Җырың да шундый күтәренке кәефле, клибың да шундый ук күтәренке кәефле булып чыккан. Менә җан атучылар хат яза инде димәк интернетта. Күпме алар? Әллә танышлар гынамы? Әллә таныш булмаган кешеләр дә бик күп язамы? Егетләр күбәйдеме гомумән теге поклонник егетләр? Егетләр күбәйде, шулаймы? Бар. Аха, егетләр игътибарларын жәлләмиләр димәк. Аерым сайлаган егет бар безнең шулар арасында? Бармы? Әллә инде синең йөрәгеңдә урын юкмы андый фанатларга? Юк. Юк. Синең инде йөргән кешең бар димәк. Юк, минем ачык. Йөрәгең ачык. Активный поиск дип аталды. Активный поиск. Активный поиск дип аталды. Адель активный поискта. Җыр бик матур, менә авторлары белән дә таныштырып китсәң бик әйбәт булыр иде. Автор слов Резида Серазова, автор музыки Риф Ахметов. Димәк, бик сәләтле кешеләр, без ишетеп белгән, укып белгән кешеләр. Хәзер инде клибың да бик шәп килеп чыккан, хәзер инде клипка кермәгән төрле кызыклы хәлләр, төрле моментлар, кадрга кермәгән үзекләрне карау тигәле. Көләш Шаян Аделия клибы нәкъ шундый кәефтән. Клип аның туган көненә махсус багышлана. Хәзерге клиплар төшерү тенденциясын үзгәртеп, без җәйнең авыл, урман, чит ил күренешләреннән баш тартып, шәһәр эчендә, үзебездә, Казанда төшерәбез. Төп төшерү мәйданчыгы танылган Бауманурама, Казан үзәгән. Аделия исә һәрвакыттагыча сөйкемле, мөлаем, елмаеп кына тора. Шуңа бар энергиясын сыйфатлы эшкә юнәлдереп, төшерү дәврендә тырышып, бар көчен куя. Сегодня 2 июля 2016 года мы начинаем мой первый клип. В этот клип связаны все родные, близкие, друзья, родственники, самые близкие, именно близкие мне люди. Песня называется «Шатлана Мин». Автором слов является Резида Серазова, а музыкой Риф Ахметов. Продолжим. Дөнья нечкәлекләрен күп белгән берсеннән-берсе оста әбиләр, җырчы белән танышырга теләүче егетләр. Булар барысы да төшерү төркеменең һәм Аделияның исендә озакка уелып калыр мөгаен. Шуңа да карамастан бар катнашучылар составы үз эшләре белән мавыккан. Безнең иң хишчән Мин да сөйкемлелеге белән үзенә барысын да гашыйк иттерде. Клипта тәүге тапкыр катнашучылар да байтак. Шуларның берсе Алия Заитова. Ул үзенең фикерләре һәм алган тәэсирләре белән уртаклашты. Катнашам беренче тапкыр. Эмоцияларым ташып тора, бик күңелле булды. Бик миңа ошады. Һәрберсе аерылып тора. Җырчы кызында шундый красочный киемнән киенгән, бик матур, бик ошады. Тагын чакырсыз дип уйлыйм. Әлбәттә, көн саен Казанда клип төшермиләр. Урамда узып баручылар да очраклы гына видео төшерү белән кызыксынып, үзләре дә кадрга эләкте. Скажите пару слов. Что вы? С какой начинкой? Пепперони. Какой длинный у вас пепперони? На тебя сзади трансформеры смотрят.
Так что ты уж постарайся. رحمت لمن خرطوس تنغى هديني يقنرم ياندا بغت الشنطة غنيكي رقصم شطلانا من رخت بقاشنغا Җырның стиленә туры китереп, съемканы җылы гаилә атмосферасында алып баруда үзенә күрә бер истәлек булып калачак. Аделия үзенең беренче клибын нәкъ менә туганнары белән бергә төшерергә теләде. Балалар, шарлар, котлаулар, күңелле кәеф иртәдән үк башланды. Клипның алыштыргысыз катнашучылары Аделияның әти-әнисе, туганнары. Бу гаиләдә җыр-моңның ни икәнен яхшы беләләр. Сәнгатькә мәхәббәт тә җырчы кызга газиз кешеләреннән күчкән дисәк, ялгышмабыз. Аның беренче җырлаганы передача буладыр, «Спокойной ночи, малыши». Одеяло дип, одеяло, подушки дип, шуннан җырлады. Соңыннан инде садикта катнашкандыр, җырлары булгандыр садикта да. Аннан инде школда үзләренең группа, кичнәдән группа, ансамбле, «Радуга» дигән ансамбль шунда катнашты да, җырларын шуннан башлады. Biz onlarga bik sinebez, o izinde tigarok, mene Rusya deyip, alarında sanıyor. O Tatar yerini yaratar. Şimdi bir şahan yeri bulsayın ulanı 15-20 tapar tыңларга, күннәр буе шуны тыңларга bir диск шундай ул татар җырына гашыйк дип уйлыйм мин. Уйлыйм түгел, действительно шулай. И шунарга инде без каршы түгел, шулай ала бирсә матур гына җырлап бирсен. Без аңарга киләчәктә исәнлек, саулык, тыйнаклык, менә хәзерге кебек шундай тыйнак кыз булып, шулай матур дуслары матур булсын, үзе матур булсын, һәм дә исән сау булсын. Безгә кайгы гына китермәсен. Ходаем яраттым бер Ходаем. Исән сау булсын, ул бәхетле булсын. Әнисенә шундай күркәм, шундай кызыллык китермәсен, бара-бара шундай юлда үзенә киләчәктә Аллаһ Тәгалә тормыш иптәше бирсен, шулай бергә анаклар китерсеннәр, исән-сау бергә яшәргә. Туган көн булгач, теләкләрсез, җылы сүзләрсез булмый әлбәттә. Аделияның абыйсы Рафаэль балачак истәлекләрен яңартып, ихлас теләкләрен җиткерде. Я помню каждый момент практически от ее рождения до нынешнего времени. Надеюсь, что она в будущем не забудет абысын, который нянчился, ходил с ней на улицу, менял памперсы. Было такое время определенное. Сейчас вот прошло время, и я понимаю, что тогда была какая-то определенная сознательность. То есть почему-то именно в то время, когда мне было 13 лет, я очень осознанно, сознательно подошел к рождению родной сестренки. Это для меня было таким большим событием. Мне хотелось смотреть, ухаживать за ней, водить в садик. Я прям родителям настойчиво об этом говорил. То есть сейчас прошло вот буквально как 1-2 дня, 3, может быть, и уже ей 20 лет. То есть действительно время не имеет какого-то определенного рамок. Оно сегодня есть, завтра уже поменялось. Уже ей 20 лет, поздравляю. Хочется пожелать успехов в творчестве, те начинания. Я знаю, что для нее это такое... Первое время, когда она только начала, для нее это было сложно. Сейчас я вижу, как она мотор чачак раскрывается, то есть поет, и для нее это является определенным хобби. Очень хорошо, когда у людей есть стремление в жизни, поддерживает ее направление, пусть развивается, радует нас, родителей, родственников, потому что пение, мамлажырлар – это национальная татарская особенность, которая без
какой татарин не любит петь, тем более татарка, поэтому желаю всех творческих успехов, всего самого наилучшего. Аделиночка, наша дорогая опака, как говорят дети. Племянники ее очень любят. Она человек очень чувствительный, очень душевный. Это передается и в ее любви к музыке. Потому что все, что она чувствует, все, что она не может сказать, она порой очень немногословна. Она все может передать через песни, через музыку. Я ей желаю, чтобы она не останавливалась, чтобы она трудилась, чтобы она работала над собой, чтобы у нее все получалось, перед ней открыты все двери. Күн дәвамында күтәренке кәефтә эшләгән Аделия иҗат баскычында тагын бер ныклы адым ясады. Клипта катнашучылар үзләре дә шактый нәтиҗәле тәҗрибә туплады дисәк була. Әйе, съемка ахырына ару да сизелде, тәүге тапкыр клипта төшүчеләр дә процессның җаваплыгын тойды. Әмма нәтиҗәсе аңа тора. Җыр эштәлеген дә, алга куелган идеяны да, максатларны да барысын тормышка ашырды. Иң мөһиме, иҗади ритмда булырга. Демәк, аралышуны дәвам итәбез, Аделия. Менә ничек сиңа шушы съемкалар процессы ошадымы? Клип ничә көн төшерелде? Клип төшерелгән көннәрең ничек узды гомумән? Ошадымы сиңа шушы процесс? Этот процесс мне очень понравился. Для меня это было первое, мои впечатления не было вот бревание безгранично, они... я была в эйфории и очень волновалась, как пройдет, как будет сниматься, все. А потом, когда мы встретились с группой, со съемочной группой, все хорошо, все как будто все прекрасно, как будто все друг друга знают 100 лет и все, и пошло-поехало. Ну, ты вообще представляла, как снимается клип? Да. Син көткәнчә булып чыктымы? Әллә ул гомумән бүтән дөньямы, съемкалар дөньясы? Ну, для меня казалось, что это так легко. Шулай шул кеше менә экранга карый, сәхнәгә карый да җырлап биеп йөргәнне күрәләр дә, сезнең эшегез нәрсә инде, җырлап биеп, сөйләп йөрисез. Ә бит чыннан да авырлыклар бик күп. Ярый, менә хәзер клипны син бит инде беләсең. Клип төшерүдә үзең катнаштың, клипны 100 тапкыр карадың, көн саен диярлек карыйсың, клип турында сиңа көн саен диярлек хатлар килә, смслар килә, Аллага шөкер. Димәк, игътибар бар. Иҗатыңа хәзер инде без клипка кагылышлы берничә сорау биреп китәбез. Блиц опрос дип атала бу. Блиц сораулар. Син уйлап тормыйча шундый җавап бирергә тиешсең. Сөйләштекме? Киттек. Синең энеләрең туган көнең белән котларга нәрсә тотып керәләр? Чәчәк. Чәчәк, энеләрең. Нәрсә тотып керәләр? Иртә белән син уянасың, алар ишекне ачып керәләр. Туган көнең. Шариклар. Казанның кайсы урыннарында клип төшерелде? Бауман урамында. Так. И Галецкий Аркамал театра. Каршында. Һәм Шарлар белән кая керделәр алар? Син кая? Кайда идең син? Сиңа энеләрең шарик өйдә, дөрес. Һәм тагын бер Камалдан ерак түгел, Камал каршысында гына тагын бер мәйдан бар. Казан федераль университеты янында. Анда әле Сәйдәшев басып тора. Шулай бит. Киләсе сорау, тортта нинди сан урнаштырылган иде? 20. 20, дөрес. Бу синең яшеңме, чыннан да? Сиңа 20 яшь, шулай бит. Клипта абыең кайсы музыка уен коралында уйный? Гармонда. Баян түгелме иде ул? Баян идеме ул? Клипта беренче тапкыр Мим белән син кайда очраштың? Мим, дип сиңа шакыды бит анда бер егет. Кая очраштыгыз? Галецкий Аркамал театры. Мәйданында, дөрес. Аннары ул сиңа нәрсә белә китте?
Шешек. Бәйләбе дөрес. Бик дөрес. Тарткалый торгач, җылкый торгач. Барып җиттек. Барып җиттек. Әфәрин, Дөрес, шулай да дөрес. беләсең, әфәрин. Демәк, клип синең туган көнеңә багышланган. Шулай бит туган көн ул бит инде гаилә бәйрәме. Клипта синең гаиләң дә катнаша һәм клипта бик мөһим урын алып торалар. Менә алар белән бергә төшү ничегрәк булды? Ти, каушама инде, ти дип тормадыңмы? Әллә тиң синең үзең шундый иҗат җанлымы? Yok. Нет, такого не было. Все было очень дружно. То есть не было такого, вот, все там... Бер инде каушау Каушау, ни булмады. юк, Бу чыннан да синең туган көнең көннәренә туры килдеме клип төшерү, әллә юкмы? Это было 2 месяца, 2 июля. Демәк, синең туган көнең үткәнгә 2 ай үткән иде. 2 ай. Гомумән, син менә туган көндә бүләк бирергә яратасыңмы, әллә алырга яратасыңмы? Менә бүләкләр мәсьәләсенә Менә булар бит шундый кешеләр, алар бүләк кабул итәргә яратмыйлар. Алар бүләк итеп кешене шатландырырга яраталар күбрәк. Менә син нинди кеше? Я люблю дарить больше, чем получать, потому что для меня искренние эмоции – это самое важное. Ләкин сиңа бүләк иткәндә дә син бит инде чын күңелдән куанасың әлеге бүләккә, әгәр сиңа ошаса инде ул бүләк. Гомумән, менә җырга килгәндә, җыр өлкәсенә килгәндә, син бу эш белән киләчәктә шөгыльләнергә җыенасыңмы? Бу профессиональ булачакмы, әллә ниндидер? Әллә бу хобби гынамы? Хобби гына булып калачакмы? Менә Планнарда клип төшереп бар. алыйм әле, җырлыйм. Яки ниндидер финанс яктан акча эшләр өчен дә кулланачаксыңмы син бу әйберне? Скорее всего, это для меня как увлечение, но в дальнейшем планы могут поменяться так, что можно и дарить музыку людям. Әлегә син бит бикеш, син әле укыйсыңдыр, шулай бит? Кая укыйсың? Сер булмаса? Я учусь в КНИТУ КАИ. Демәк, бу иҗат белән бәйле түгел. Юк, бәйле түгел. Үзең нинди җырчылар яратасың, популяр җырчылар яки классика яратасыңмы тыңларга? Кемнәрне тыңлыйсың? Концертларга йөрисеңме? Йөрим. Мен йөрим Салават Фатхетдинов. Камал театрының кая урнашканын беләсеңме? Ә спектакльләргә йөрисеңме? Юк. Нишәп юк. Беренче йөреп юк. Нигә алай? Яратмыйсың инде спектакльләр. Концертларга өстенлек бирәсең. Концертлар. Ярый, тагын бүләккә туган көнгә кайтып төшик әле. Иң истә калган бүләгең нинди? Сиңа бүләк иткән. Иң истәлек бүләк. Салават абыйның концертына билет. Меня в 10 лет мне подарили котенка. Кызлар. Бу синең иң истә калган бүләгең булды. Ул исәнме әле? Исән. 10 ел буе синең белән яши инде. Бу синең иң якын Инде дустың. хәзер әби пси. Әйбәт бүләк бу чыннан да, чөнки алар бит депрессиядан арынырга да бик булышалар. Чыннан да әйбәт бүләк истә калырлык булган. Депрессиядан атлар. Атлар. Ә син сәяхәт итәргә яратасыңмы? Менә атлар дигәннән. Гомумән мин үзем менә шундый сәяхәттә булганым бар. Кырымда, Кырым тауларында, атларда йөрдек без таулар буйлап. Менә минем иң истә калган Мин анда булмадым. иң истә калган сәяхәтем менә әлегә шул. Синең атларда йөргәнең бармы? Менә сәяхәт, гомумән сәяхәт турында сөйләшик әле. Кайда итәргә йөрисез гаилә белән? Турцияга. Димәк, бу ел бара алмадыгыз? Әзрәк кенә планнар булды. Ә быел Булды. кая бардыгыз быел? Арабский Эмиратта булдык. Демәк, син сәяхәт итәргә яратасың. Бик яратам. Ә син анда сәяхәттә гел менә пляжда, кояшта гына кызынып ятасыңмы, әллә инде экскурсияларга йөрисең, актив? Безнең бит хәзер менә эстрада йолдызлары еш кына үзләренең клипларын төрле илләрдә төшерәләр. Сезнең андый хыял юкмы Арабский Эмиратның берәр гостиница номерында клип төшерергә? Клип. Арабский Эмиратта юк инде. Менә Германиядә, матур җирләрдә. Синең Германиядә булган бар? Юк. Әлегә юк. Юк. Алла бирсә, Алла бирсә. Әлегә рәсемнән күреп кенә беләсез Германияларны. Тагын кайсы илләрдә булганың бар?
Греция. В Греции. Демәк, син инде шушы 20 яшендә шактый күргәнсең. Молодец, иҗат планнарың белән тагын бүлешеп кит әле. Тагын җырлар яздырырга, клиплар төшерергә исәп бармы? Бар, исәп бар. Матур җырлар, Алла бирсә булыр. Син чыннан да карап торышка да шундый очып йөрүче бер хыялый кыз һәм біз сиңа уңышлар телибез, иҗади уңышлар телибез, университетны уңышлы гына тәмамларга Барлык телибез. хыяллар да тормышка ашсын, Германияларга барып клиплар төшерергә насыйп булсын. Безгә шул клипларны карарга һәм шушы йолдызлы алачык тапшыруны тәкъдим итәргә язсын. Уңышлар сиңа. Бик зур рәхмәт сиңа, сау бул. Кадерле дуслар, без сезнең белән сау булашабыз, киләсе очрашуларга кадәр бер атнадан шушында ук очрашырбыз. Шушында. Alışır